Менә шушы урында, шушы авылның мәчете булачак. Рәсмиләштерү бара. Аллаһ насыйп итсә, бу авылда да азан яңгырар, иншаллаһ. Менә кибетебез әле яңа гына ачылды. Үзебезнең Гөлгенә инде бөтен кирәк-яраклыларны алып кайтып тора. Авыл халкы килеп йөри. Рәхмәтле. Кирәкле әйберләрнең бөтенесе дә бар дип әйтәсем килә инде. Беткәннән беткәнгә алып кайтып тора. Самила менә теге ашамлыклар, ниләр инде, ипиләр килә хәзер. Аллага шөкер. Алай авыл халкы довольны дип әйтәм инде. Яшәп туташы булып эшләдем. Пенсиягә чыгып, менә иптәшем белән монда кайттык та авылга. Авылны бетермәс өчен кердем инде, может, берәр яшьләр булыр дип инде. Әзрәк эшләп башлап җибәрсәң, может, китәр дип уйладым. Халкына бар, юк бар гына, менә әз генә кирәк булса да бар бит. Тозы кирәк, например, ипи кирәк. Күрше авылга йөргәнче дип әйтәм инде. Эш февраль аенда башланды. Февраль аенда балчык казып фундамент салдык. Хәзер инде менә стенасын күтәрә башлыйбыз. Анда 8 кешелек бригада эшли бүгенге көндә. План буенча 30 августка тапшырыбыз дип торабыз. Юк, материаллар барысы да бар. Эш бара. Бу шөгылем бәләкәй чактан ук инде шушы якын тирәдә урманнарга йөреп пасека өйрәндем инде мин үзем. Бәләкәй чактан ук инде мәктәпкә беренче класска кергәнче әти исән әле ул вакытта. Әйтә, миңа умарта ясы кирәк дип, монда күршедәге бер абыйдан, Ирек абыйдан буш оя алып кайттык инде. Ул Ирек абый әйтте инде миңа, бал алгач, берәр кәсә бал бирсен диде. Ул 2006 елларда мин күч алып инде, сатып алып, шулай иттереп өч оя булды. 2006-да я шуннан тота башладым инде мин. Минем ул канда калгандыр инде, бабай тоткан инде, Муллагаян бабай. Аның пасекасы булган үзенең. Ну, аннан оялар калмаган инде миндә. Бер ниндидер корпус кына калган иде шундый. Ансы да эт тора иде инде. Ну, стамескалар, дымарлар менә бабайныкы калган инде. Бу елгы сезонга әзерлек бара монда. Менә болары пакетлар безнең әйтик. Пчела пакет сатырга инде әйтик. Инде менә 200 штук ясалды ул быел сезонга. Монысы рам инде чыбыклар тартылган. Олы нырты бар безнең, завод нырты бар. Заводта завод булган өчен инде урта нырты ул чиратный дип тә йөртәләр инде халык телендә. Среднийдән алынган инде күрше рус авылы менә завод нырты рус авылы булган ул. Сиретнәй дип йөрткәннәр инде, шуннан чиратнай булып чыккандыр дип уйлыйм инде мин үзем. Мин үзем шушы авылныкы түгел, Кукмара районы Төркәш дигән авылдан килен булып 71 нче елда төшкән идем. Укытучы, рус теле һәм әдәбияты укытучысы инде мин. Һәм менә шуннан бирле шушы авылда яшәп ятыш. Шушы йортта, шушы нигездә бер үзем генә яшәп ятам. Оныклар, балалар алай юксындырмыйлар инде, Аллага шөкер, килеп торалар. Без күршеләрем бик әйбәт. Һәрвакыт Сәүнәрия апа, хәлләрегез ничек дип, алар кереп торалар инде. Аннан авыл халкы бик әйбәт безнең. Бердәм дип әйтимме соң инде менә, кайсы бер авыл бит ул мин кем дип яшәүчеләр бар. Менә күршеләр, күршегә кермичә, безнең чиратный халык андый түгел, бердәм. Гади, менә гадилектә дип әйтәсем килә инде, авылның өстен ягы. Гүзәл безнең авылның оныгы инде ул. Ул башлап йөреп, безнең авылда җыеннар оештырды. Ул җыенның күңеллелеген күрсәгез, әкәмәт инде. Башта авыл халкына шундый белдерү таратылды инде. Ерактагы туганнарыгызга хәбәр итегез, менә шундый-шундый очрашу була дип, бу август айларында булды инде, Сабантуйлардан соң. Шуннан без инде бөтен туганнарга, ерактагы туганнарга, анда бик ераклардан кайттылар инде. Хәтта ерак Приморьедан кайтучылар да булды. Ул бирнә җыюның матурлыгын, күңеллелеген күрсәгез сез, бет ул яшьләр барсы да татар милли киемнәрдән, гармуннар белән килгән кунаклар да шунда. Һәрбер өйгә тукталып, Ул менә бу нигездә шулар яши. Хуҗа инде йортның хуҗасы бирнә биреп аларга. Менә уеннар оештырып, шундый күңелле булды ул бирнә җыюлар. Аннан соң инде безнең бакча башында гына ул җыенның урыны, шунда мендек. Анда нинди генә күңелле уеннар уйналмады инде, хәтта олылар да чыкты. Безгә хәзер клубы да кирәк инде аның, мәчете дә кирәк бит инде, бигрәк тә мәчет булса бигрәк тә яхшы булыр иде. Без теге гарәп графикасы нигезендә укырга өйрәндек инде, клубта булды ул дәресләр. Аллага шөкер, авылыбыз гөрли үсә, балалар да хайран. Менә әле юк-юк дисәң дә, кечкенә балалар да бар, туып торучылар да бар. Авылның киләчәге бар, өмет бар, авыл яшәр, Алла бирсә, дип торабыз.